достар, хөрмәтле безнең укытучыларыбыз, урманчылар. Мин бу көндә шунда үзебезнең туган Саба районында булу белән бик шатмын. Саба районы, кем белмидер, минем туган районым, мин шушы тоже үземдәге Саба районыннан. Инде хәзер менә шушындый күркәм бәйрәм булу безнең районда, менә шушындый масштабны бөтен районны биләп алып торып, бөтен район күләмендә уздырылган, менә мондый күркәм менә урман хуҗалыгына багышланган школ институт дигән бер районда да пока юк әле ул. Менә мондый. Бу беренчесе менә Саба районында. Шуңа күрә мин сезне бүгенге көндә барыгызны да шундый зур бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Инде без менә урманчылар турында сөйләгәндә әйтеп китәсе килә, ул менә элек-электән килгән дөньяда ике профессия бар. Иң күркәм һәм иң абруйлы, иң хөрмәткә лаеклы. Аның беренчесе укытучы профессиясе, икенчесе урманчы профессиясе. Бүген менә безнең монда шушы аланда шушы ике профессияның кешеләре дә менә бергә без монда җыелып бәйрәм итәбез. Бу инде бик күркәм күренеш.